Көз уртасы иде. Сәгъди ишегән аякларын кая куярга белмәде. Чөнки аяк киеменә күптән инде су үтә торган булды. Быел ул тәүге мәртәбә гаиләсенең фәкыйрь булуына ачулы иде. Өстеңә кияреңә җылы кием, тузмаган яхшы аяк киеме сатып алырлык акчалары булса, моның кемгә зыяны тияр иде? Көннәрдән бер көнне мәктәптән кайтып барганда, ул икенде намазына чакырган моңлы азан тавышларын ишетте. Мәчеттә җәмәгать белән намаз укуны ул бигрәк тә сөя иде. Тиз-тиз атлап ул мәчеткә йөгереп керде һәм туп-туры тәһарәтханәгә юнәлде. Сумкасын бер читкә куеп торып, җиңнәрен сызганды, соңыннан утырып аяк киемен салырга тотынды. Аягындагы носки тагын каралган иде. Ачу белән ул аяк киемен тибеп очырды. Ихтыярсыз янында тәһарәт алган бер иргә күзе төште. Аягын юып бетереп ул торып басты. Ул мискиннең бер аягы юк иде. Сәгъди тузган аяк киеменә ачуы чыкканы өчен бик уялды. Әлеге мискиннең бәлки әллә ничә яхшы аяк киеме сатып алырлык акчасы да бардыр. Ләкин акчага бар нәрсәне дә сатып алып булмый шул. Намаздан соң Сәгъди кулларын күтәреп Аллаһ Тәгаләгә бик күп ялварды. Ул аякларының сау сәламәт булуы өчен шөкер итә иде. Пәйгамбәребезнең бу очракка туры килгән бик күркәм хадисе бар. Канәгать бул һәм син иң күркәм шөкер кылучылардан булырсың.